ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة. Ya Rabbim, Palestinadagi musulmonlarga da o'zingning xayrli. Alloh rizoligi uchun, Alloh rizoligi uchun mashhad tuzisa, esa qatnashsa, banallohu lahu mislahu fil jannah. Alloh subhanahu va taolo bu kishiga mislahu shunday uq sifatda, shunday uq ravishda yurt bo'lak etar. Demak, shundan narsa anglaymiz, mashhadlarimiz sifatli bo'lishga tegish. Allohu akbar. La ilaha illalloh. Allohu akbar. А, ты в Мусаль еще не зашел, да? Bizim